Үзеңе мактап кына әллә кайра китеп булмый. Борис Миннехановның иктисад министры чыгышына бераз тәнкыйть белдерүе. Президент сүзләренчә, Фәрит Габделганиев икътисадтагы барлык проблемаларны да атамады. Те цели и задачи, которые поставлены главой государства, президентом Российской Федерации Владимиром Путиным, они несколько другие, поэтому вот этого я не услышал, как мы будем достигать минимум 5% роста. Иктисадны 5%-ка үстерү илкүләм проектта куелган зур максат. Узган ел Татарстанның ички төбәк продукты үсеше 101%-ка җиткән. Республика 48 федераль проектта катнашкан, алар аша 27 миллиард сум җәлеп ителгән. Впервые за всю историю статистического наблюдения доля малого и среднего предпринимательства в экономике. Беренче тапкыр икътисадта кече һәм урта эшмәкәрлекнең өлеше 26%-ка җиткәндә 600 меңгә якын кеше эшли. Бу шулай ук югары күрсәткеч. Бу уңайдан икътисад министрлыгы эш башлаган эшмәкәрләргә финанс яктан да киңәш белән дә ярдәм итә. Эшмәкәрләр фабрикасы проектын узучы мәктәп балалары төрле кул эшчәнмәләре ясап сатучылар белән президент аралашып алды. Иктисад министрлыгы кысаларында үткән фабрика предпринимательствода укыгач, безнең инде үсеш үсте, 2 тапкырга артты. Ләкин әле җиренә җиткереп эшләмәүче районнар да бар. Президент билгеләп үткәнчә, бүген республикада 1000 кешегә 43 эшмәкәр туры килә. Ләкин Кайбыш, Әгерҗе, Әтнәдә алар 2 тапкырга азрак. Татарстанда эшмәкәрләрдә эшләүчеләрнең саны 1000 кешегә уртача 121-гә җиткән. Сарман, Баулы, Аксубайда алар 3 тапкырга азрак. Районнарда төзелгән сәнәгать парклары буенча да сораулар бар. Промпак Актаныш. Вроде у нас Актаныше руководитель очень активный. Заполняемость 8%. Мы туда бюджетные деньги, и федеральные, и наши направили. Или вот Новошушминский район, там заполняемость 21%. А вот по 5 районам у вас нет никаких планов, целей создавать некие бизнесы. Вот Аксубаевский, Атнинский, Верхнеуслонский, Кабецкий, Шеремшанский. Ул эшләр башланган. Беренче этабында безнең ачылды цех переработки, убойный цех и переработки мяса. Комбикормый завод төзәргә исәп баранда. Тагын бер мәсьәлә, ТАССР статусын алган 5 моны шәһәрнең икесе Чистай белән Менделеевский бурычларын үти алмаган. Илдәге патентларның республикага 2% гына туры килә. Фәнни ачышлар өчен кертелгән акчалар да нәтиҗәсез. Шуларның бер мисалы Каида ачылган инжиниринг үзәге. Конечно, полный бардак у нас. Мы огромные деньги свои вложили, федеральные деньги получили. Сегодня эффективность вообще очень низкая. Илкүләм проект бурычларын үтәр өчен бар мөмкинлекне кулланырга кушты президент. Иктисад министрлыгы республиканы онлайн күпләп сатып алу урыны буларак күрә. Сабада авыл шартларында сату мисалын күрсәтте һәм тагын бер үсеш ноктасы. Яшел үзәндә логистик үзәк төзелә. В Татарстане число местных поставщиков за 2 года выросло в 3 раза и объем продаж в 3,5 раза. Моннан тыш, республикада капитал кертүне яклау федераль кануны кабул итүне көтәләр. Бу инвест проектларны көчәйтергә мөмкинлек бирер дип ышаналар. 2020 елда Татарстанда инфраструктура үзгәрешләр көтелә. Нәкъ менә алар икътисад үсешенә йогынты ясарга тиеш, аерым алганда илкүләм проект кысаларында 25 миллиард сум, социаль һәм инженер инфраструктурага 50 миллиард һәм транспорт инфраструктурасы өчен 43 миллиард сум бүленергә тиеш. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.